Ишыгы кояш нурларына төренеп, йөгереп, гөрләвекләре белән йөгереп, язның беренче айы мартта килеп җитте. Барыбызга да билгеле, әлеге айның иң матур, иң олы бәйрәме 8 март халыкара хатын-кызлар көне. Хөрмәтле укытучыларыбыз, әниләребез, әбиләребез, апаларыбыз, сезне шул җир йөзен бизәгән халыкара хатын-кызлар көне белән чын күңелдән тәбриклибез. Хатын-кыз ул тулы бер дөнья. Аның күңеленә мәхәббәт тә, гүзәллек тә, йомшаклык та, гаилә учагы җылысы да сыйган. 8 март әни бәйрәме. Бүләк итәрмен чәчәк бәйрәме. Ничек табарга? Кайда чәчәк бар? Кая карама, каплаган ак кар. Әнигә шигырь бирдем бүләккә. Өмергә ди ул, калыр йөрәктә. 8 март бәйрәме, илләрдә күркәм бәйрәм, гүзәл затларның йөзендә елмаю кулда бәйрәм, зиннәтле бүләктән кыйммәт, еш-еш мактау сүзләре, наздан бәхеттән нур сипсен чибәрләрнең йөзләре. Еллар картайтмасын сезне, матурлык ям өстәсен, авырлыклар урап узсын, рәхәт тормыш иртәсен, теләкләрнең тик изгесе, бәхет уңышлар сезгә. Еш кына кирләнсәк тә, ләкин бездә юк җирдә. Көннең яктылыгы кояшта, күкнең матурлыгы йолдызларда, җир йөзенең гүзәллеге хатын-кызларда. Сезне шул җир йөзенең бизәгән халыкара хатын-кызлар көне белән тәбриклибез.